Һин кайдан, Хайбуллананмы, Елайыр баймак учалананмы, Өфө калаһнанмы, Салаваттанмы, Бирйен Әбелил Белориттанмы? Башкорт яшьтәре шулай таныша, танышканда кайдан булаһың дип һораша. Тик безнең ырыулар онытылып бара, танышканда һора, ырыуың кем була? Ырыуыңды бел, уян, ата-бабаңа таян. Тарихыңды белү, милләтеңде күтәрү, килтермәс бер дә зыян. Үсергән там янмы, түгәвер кыпсакмы, юрматы бирйен яки табынмы? Кайһы ырыудан булаһың? Кыпсак үтергән табын тамян, түгәвер юрматы мен кыргыз дыуан бәкәтин. Бишул кушсу йылан, мырдалар таз ыланыш катай кавакан. Әйле калмак, күләй бедрәк, хызгы кумрык гәре дыуаны елдәк ирәкте. Балыксы уңлар, өпәй янәй, хырды байлар. Хәңрән уран, ал йоттырһәк, юрлый бүләр танып кайда күбәләк. Башкорт ерләре күп бигерәк, һәрбер башкортка үдерүен белергә кирәк. Белмәй икән һора атайында, ул бергә тиеш һәрбер ырыуның тарихы калган. Бер нимәлә онытылмаган, hey! Һин кайһы ырыудан булаң? Баш калам Өфө тип атала, таныш булайык. Тимур Акназаров, мин үз тарихымды беләм мин. Ә кем һин? Кем һин? Мин үтергән, шәҗәрәм үтергән, каныма һеңгән, каныма һеңгән, ырыуым үтергән, башкорт итеп үтергән. Тамгам коюш